Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 20 май, дүшәмбе. Студияда сәламнәремне мин Эльза Әхмәтҗанова җиткерәм. Тапшырыбызның иҗат төркеме белән бергә безнең белән булган тамашачыларга атна дәвамына җитәрлек күңел күтәренкелеге, файдалы, нәтиҗәле эш көннәре теләп калабыз. Алдагы минутта бүгенге көнгә кереп калган кайбер тарихи вакыйгалар белән танышып китербез. Әлеге конвенция нигезендә хөкүмәт-ара чаралар һәм үлчәүләр оешмасы төзелә. Метрология, төгәл фән. Бүген халыкара бал кортлары көне. Бәйрәм бал кортларының үсемлекләрне серкәләндерүгә, шул исәптән авыл хуҗалыгы үсемлекләренә керткән өлешен ассызыкларга тиеш. Умарта кортлары, күбәләкләр һәм башка серкәләндерүчеләр барыбызга да йогынты ясый. Без ашый торган азык, мәсәлән, җиләк, җимеш һәм яшелчәләр турыдан-туры аларга бәйле. Шулай ук бал кортлары кешеләрнең туклануы өчен хәлиткеч әһәмияткә ия булган ризык төрлелеген һәм сыйфатын да тәэмин итәргә ярдәм итә. Арча районында Нур балалар телестудиясын белмәгән кеше юктыр мөгаен. Ә аның җитәкчесен Зөлфира Зариповны Татарстанда гына түгел, хәтта Россиядә дә таныйлар. Үрнәк балалар коллективы исеменә ничек лаек булырга? Бу сорауга иҗади төркемнең остазы, Татарстан Республикасы яшьләр сәясәте өлкәсенең атказанган хезмәткәре Зөлфира Зарипова үзе җавап бирер. Бүгеннең студиябызның кунагы. Зөлфира ханым, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Әле менә яңа гына без Татарстан журналистлары һөнәри бәйрәмебезне билгеләп үттек. Чын күңелдән сезне дә моның белән соң булса да кем әйтмешли тәбрик итәм. Чөнки сез иң лаеклы кешеләрнең берсе менә бу журналист дигән югары матур исемне күтәреп йөрисез. Нур студиясына 15 ел, сезнең шушы студияда 30-га якын бала журналист һөнәрен сайлап алган. Мин үземнең барлык студияда шөгыльләнгән журналистларымны бүген чын-чыннан бәйрәм белән котлыйм һәм үземнең шәкертләремне котлыйм, аларга иҗади уңышлар телим. Сезнең уңышларга килгәндә, алар бит бихисап. Шулай бит. Санап бетергесез дип әйтергә кирәк. Төрле өлкәләрдә гран-при ияләре, төрле грантларга ия, төрле лауреат фестивальләр, конкурсларда иң мактау урыннарны яулап алган сезнең балаларыгыз, шәкертләрегез. Әйдәгез тамашачыларга да мактаныйк. Нәрсә дип кенә китим икән инде. Нәрсәдән башлыйм икән инде. Студияны 15 ел элек менә шундый яңа технологиялар кертергә кирәк булды да, шул 15 ел элек иштырып җибәрдем инде мин, Аллага тапшырып, беренче тапшыруларны әзерләдек һәм без беренче Алтын каләм фестивалендә җиңеп кайттык. Аннан соң инде Татарстан күләмендә генә безгә әзрәк тарая башлаган шикелле булды һәм без Россия күләменә үзебезне чыгарга булдык һәм иң зур кызыклы менә балаларга журналистиканы өйрәтә торган фестиваль Волжские встречи ул безнең Чебоксарда буза. Анда барып минем балалар гран-при итеп кайттылар. 3нче ел эшләгәндә уже инде аннан соң менә Орленок лагере бар инде. Орленокта Бумеранг дигән фестиваль уза. Шул фестивальдә барлык Россиянең бөтен телестудиялар, алдынгы телестудиялар җыйнала инде. Һәм без шунда ел сайын катнашабыз. Елда безнең урынсыз кайтканыбыз юк. Безне анда таныйлар. Хәтта менә бүтән Москвадан, Санкт-Петербургтан килгән журналистлар безнең конкурентлар килде дип каршы алалар инде безне конкурентлар. Мин инде шыпырт кына йөрим. Балаларны мин дөресен әйткәндә алдан өйрәтеп китәм. Анда студияның җитәкчеләре күбесе мәш килеп йөри башлар. Син яулыгыңны бәйлисең дә, шыпырт кына йөрисең. Мин әйтәм, нәрсәгә монда кипишаваться итәргә кирәк инде. Потому что мин балаларны әйтәм, алдан әзерләп киләм монда. Балалар да теге урын алгач минем янга килеп кочаклап алалар. Шундый приятно. Шатлыклар белән алар барсы карап торалар инде менә ничек сине шул кадәр якын итәләр дип. Димәк, шундый якын чыннан да. Мин үзем инде бик строгий руководитель. Теге бу турда сөйләшербез әле алда. Шуңа күрә безнең иң зур җиңүебез менә Орленокта 3 ел рәттән уздыралар Пикчанык яшь кинематографистлар фестивале. Без инде үзебезне кино өлкәсендә дә сынап карыйсы килде дә һәм беренче елны без бирдек, но ул елны ота алмадык без. Икенче елны да балалар, давай тырышабыз, без утырга тиешме әйтәм.
Аллага тапшырып эшләргә. Без икенче елны документальный фильм номинациясендә катнашырга булдык. Чөнки документальный фильм төшерү бик авыр, аңа тотынган кеше бик әз. Балалар инде башта теге игровой фильм төшерик, балалар мин әйтәм, әйдәгез әле документальный фильм төшерик. Мин үзем әллә кайчаннан көрәш татар көрәше турында фильм төшерәсем килгән, чөнки без көрәшчеләр нәселеннән. Минем энем көрәшче. Безнең аның исемендәге көрәш бәйгеләре дә уздырыла этнәдә. Шуннан соң балалар мәйтеп әйдәгез әле тотынып карыйга шул тема. Тем более миңа студияга йөридер Муратова Ләйлә дигән кыз, ул инде килеп сөйлидер минем игезәкләр инде Диняр тегендә җиңеп кайтты, монда җиңеп кайтты дип. Әйдәгез әле шул Диняр турында төшерик әле фильмны. Риза булмый ул диләр. Риза була борчылмагыз, мин әйтәм. Һәм без башта тизерлар җибәрдек конкурска, тегендә барып Орленокта сөйләдек. Анда инде 2 минут вакыт бирелә сиңа сөйләргә, 2 минут сорауларга җавап бирергә. Шуннан соң инде көтәбез хәзер лагерьнең 21 көн ахырында гына итоклар була инде. Мин инде 10 көн булам да лагерьдә балалар белән эшләгәннән соң конкурслар белән соң кайтып китәм. Көтәбез хәл өйгә кайткач инде менә бер заман Арская детская телестудия Нур 25 балл и Мәскәү, Санкт-Петербург, Новосибирсклардан без 400 мең грант тоттык. Һәм шул грантка инде үзебезнең оборудование алдык инде. Телестудияга инде яңа камералар, штативлар, монтажный әйберләр шулай итеп алдык. Орленоктан төшәлебез менә Төмәндә, аннан соң Алтайга барабыз, Санкт-Петербургта, Мәскәүдә, Рига кадәр бардык. Хәзер Казакъстанга җыйнабыз. Документаль фильм бу бит катлаулы юнәлеш дип әйтергә кирәк. Монда бөтен нечкәлекләрен белеп эшләргә кирәк. Ул жанрның үзенең кануннары бар. Балаларга өйрәтәсезме, белемнәр бирәсезме? Менә ничек бу юнәлештә эшләргә кирәк икән? Гомумән алганда нинди дәресләр керә балаларыгызга? Балаларга әлбәттә өйрәтәбез. Документальный фильм без журналистика буенча күбрәк инде. Но документальный фильмда без төрле документаль, ике төрле исторический документальный фильм бар. И тагын кеше турында сөйләрсәң, ул кеше белән яшәргә кирәк бергә. Аңлатам инде менә, син кешене күзәтергә тиеш. Яңа формат инде безгә. Моны Мәскәү режиссеры астында өйрәндек инде без менә Төмәнгә баргач беренче тапкыр. Шул балалар белән шунда бергә алар белән мин дә өйрәнәм, режиссерлар белән инде. Шулай итеп журналистиканың мин анда төрле теге яза печатный журналистикада өйрәнәбез инде. Аннан соң теге роликларда төшерергә өйрәнәбез. Һәм голос за кадрын тавыш язырга да өйрәтәбез инде. Күбрәк балаларны инде мин ниләргә съемкаларга алып чыгам инде. Шул вакытта практикада күбрәк өйрәнәбез инде. Документальный фильмда инде менә шулай итеп төшереп, алар белән бергә өйрәнеп шулай итеп эшлибез инде. Шулай дип укыган идем. Сез барыбер дә балаларга мактау сүзләрен җәлләмисез икән. Бу беренчедән, аларга канатлар үстерер өчен, диме? Әйе. Икенчедән шунда әйтеп бетерәм. Икенче яктан сез аларны кырыс итеп тәрбиялим дисез. Менә бу танылган безнең тренер Анатолий Тарасов ысулында мин аларга тәрбия бирәм дип әйтәсез. Бу нинди ысул? Беләсезме, теге Таганайский музыка бардык инде беренче тапкыр. Мин әйтәм, менә балалар төзелергә икән вакытында кабатларга, вакытында чыгыш ясарга, вакытында өйрәнергә. Тренировка узмаганда, бергә кабатламаганда без бит инде выступайтерга кабатлыйбыз, теге ниләрдә конкурсларда чыгыш ясыйбыз, беренче презентовать итәбез. Беләсезме, мин әйтәм, мин сезне теге Тарасов бар, ул нәрсәгә мин аны кино караганда твой номер 17 дигән Харламов турында кино бар. Ул инде мәсәлән, җыена бит теге сборный ККНның Россияның шул вакытта, мәсәлән, теге Спартакны җыган, Динамоны җыган, ЦСКАны җыган. Спартак уйный, тегеләр бер команда була алмый никак. Спартак уйный, ЦСКА уйный дип чаптыра, и аңкырдан берсенең башына килә, без бит атна команда дип. Менә шул атна команда вакытында бер-берсен тыңлап, берсенә игътибар белән эшләгәндә, бер-берсен тик психологик аңлаганда, гына митем космоска да космонавтларны шулай дип җибәргәннәр, психологик яктан. Конкурска барганда балаларны шулай итеп барырга тырышам. Теге бер-берсен аңлый торган, бер-берсенә сүз әйтми торган, скандал итми торган, шул вакытта гына конкурста җиңеп була. Һәм чыннан да бу менә бу тәҗрибәгезнең дәлилләре инде сезнең ирешкән уңышларыгыз, шулай әйтергә кирәк име. Сез бит үзегез журналист түгел, сез укытучы. Сезгә ничектер күпмедер дәрәҗәдә мәҗбүри рәвештә шушы телевидение оештырып җибәрергә туры килгән. Арча бит гел безнең алда бит инде менә. Арчада әйдәгез балалар телестудиясе оештырып җибәрергә иде безнең ул вакытта Рана мөдире Рина Ринатовна иде. Тәкъдим ясады. Митем ярар, тотынып карыйбыз. Булдырмаган эш юк бит инде ул теге
Без булдырабыз бөтенесендә мин әйтәм. Тотынып шулай итеп эшләп җибәрдек. Укытучы, укытучы, мин теге филология укытучысы, миңа талант бирелгәндер, каяндыр сценарийлар язу таланты. Мин кичкенәдән кызыксынадыр идем шундый сценарийлар язырга, балалар белән теге мәктәптә укыганда мероприятиялар оештырырга. Шуңа килә торгандыр. Аннан соң инде балалар белән бергә өйрәнәбез дип әйтәм. Алтын каләмгә баргач, алар нәрсәдә өйрәнеп кайталар. Аннан соң без Орленок балаларында баргач, безгә режиссерлар дәресләр уздыралар. Шуннан өйрәнәм. Аннан соң күп компьютерда утырадыр идем. Үзем теге үзлегемнән өйрәнеп, менә монда нинди ниләр эшлиләр икән, передачалар, монда нинди икән, кайбер студия, Россия студентларын студиялар арасыннан моннан ничегрәк фикер алып була икән. Әле менә 10-й муза дигән конкурс булды. Без анда бармадык быел Санкт-Петербургка, безне быел чакырмадылар нишәптер. Алар нинди кино төшерделәр икән, хәзер изучать итәм мин карап буларны. Мондай гаепләр бар икән. Без менә мондайрак төшерергә можем икән дип үземнән үзем өйрәнеп шундый килеп чыккан әйбер инде ул. Аннан соң менә тагын бер шундый кызыклы мәгълүмат алган идем әзерләнгәндә тапшыруга. Без Европа стандартларына туры китереп эшлибез дип язасыз, диме? Ул нинди стандартлар? Менә безнең дә шул стандартларга туры килеп эшлисебез килә бит, өйрәтегез әле безне дә. Ул документаль фильм төшергәндә, без бит инде элек документаль фильм төшергәндә журналист кадрда була, һәр вакытта сөйли, теге информация бирә. Ул менә Европа стандартлары буенча документаль фильм төшергәндә кеше менә герой үзен үзе уйнарга тиеш. Үзе фикерли, аның мәсәлән башта үзе турында сөйләтәбез без аны, үзе турында сөйләтәбез дә, и сценарий язабыз инде. Һәм шуның тавышына туры китереп, мәсәлән үзе анда бернинди журналист булмый. Кадрда дип әйтәсезме? Кадрда бер кайчан да журналист булмый. Тавышы да үзенең автор нинең геройның үзе. И безнең тег уйнаган сүзләре дә үзенеке генә. Күп документаль фильмдә әйтәләр инде говорящий голова дип. Говорящий голова булырга тиеш түгел. Журналист сөйләп, артында кадрлар булырга тиеш түгел документальный фильмның. Ярар. Европа стандартлары. Кызыклы мәгълүматлар булар, рәхмәт. Бүгенге көндә менә журналист һөнәре үзгәрешләр кичерә дип әйтсәк тә була бит инде. Сез менә моңа ничек карыйсыз? Һәм безнең һөнәрнең киләчәге бармы дип сорыйсы килә? Заман тик тормый бит инде. Мәсәлән, элек журналистлар инде авылларга йөреп эшләгәннәр. Хәзер инде интернет заманы, минемчә профессияның киләчәге бар. Но хәзер күбрәк яңа технологиялар, интернет технологиялары белән эшлибез бит инде. Шулай бара, бәлки җиңеләядер профессиясы журналистның. Ләкин журналист һәр вакытта булырга тиеш. Мин бер акыллы кешенең сүзен әйтәсем килә. Журналист ул мәрхәмәтле профессия. Чөнки кешеләргә ярдәм итә, кемнеңдер проблемасын решать итәргә. Шулай бит инде кайсыдыр, мәсәлән, барып шундый хатлар килгәндә төшереп, мәсәлән, журналистның сүзе үтә торган бу хәзер дә була. Электә узган, ләкин әзрәк нәрсәдер үзгәрешләр кичерә, ләкин журналист һөнәре һәр вакытта була һәм булачак дип әйтә. Менә әле генә шундый фикер әйтәсем килә. Рамис Латыйф дигән журналист бар бит инде. Алтын каләм фестивале былтыр булмады. Ул аны күтәреп чыкты. Һәм мин постлар язып инде. Нишләп булмады Алтын каләм фестивале? Быел Алтын каләм фестивале яңа форматта уздыралар. Менә бит. Сезгә рәхмәт әйтергә кирәк дигән буның өчен, диме? Рамис Латыйфка һәм миңа, чөнки балалар яраталар ул фестивальне, аралашалар. Менә бит нинди игелекле эшли. Әйдәгез әле камераны ничек булдырганыгызны сөйләп күрсәтегез әле. Быелгы камераны, безнең Орленокка барып 400 000 грант алган өчен безнең камера начар инде, теге начар төшерә, нәрсәдер ватылды инде, аның бик азапланалар балалар. Хәзер яңа елда инде безнең Илшат Габделфәтович яңа елда ел сайын балаларны, актив балаларны җыеп безнең круглый столда, түгәрәк стел уздыра. Анда балалар сораулар бирәләр, уларга җавап бирә һәм аларның һәрбер сораган әйберләре үтәлеп бара. Без инде Рүзәл Шәрипов ул елны түгәрәк стелдә катнашадыр. Фирманың әйдә ниди камера сырыйга әле ди. Ярармы әйтәм. Давай матур гына әйтеп сора. Рүзәл безнең камера скирде. Ул безне белә инде телестудия эшләгәндә. Сорадык да ярар булыр диде. Хәзер көтәбез булыр дип. Юк бит әле һәр камера. Без бит инде Илшат Габделфәтович әйткәндер. Шуны дибез. Хәзер киттем яңа елга ничә көн кала инде камера кирәк бит инде хәзер.
неге айттым, директорга айттым, директор әйтә, сұрадық инде деп булады. Ну акча юк дип әйтә Райфо дип. Райфо председатель дикердем, Райфо председателенә хәзер миңа ди глава шалтыратмады, әйтмә ул сүздә турында. Мәйтәм главага керәм хәзер дим. Анда главага кергәндә все-таки булай гына кирип булмый бит инде барыбер. Мәйтәм алайса плакат күтәреп басабыз каршыга. Безгә глава говещайтты камера дип мин әйтәм, зам главага әйтәм инде. Ярас фирмана булады. Ул главага кирип әйтеп чыкты бу фабрика, конечно инде обещайтны эшләдек. Шулай итеп мәйдан плакат басып торабыз һәр главаның мәйдан тәрәзә түрендә балаларны бастырып. Шуннан соң инде Райфа председатель акча бирде, яңа елга эчкән калабыз камералы булдык. Әйе, менә бу нәрсә турында сөйли инде Зөфрә ханым. Һәрбер куйган максатыңа ирешергә өйрәтәсез, димәк балаларыгызны, шулай бит? Әйе, мин үземдә минем девиз максат куй һәм шуңа иреш. Әйе. Балаларга әйтәм инде, бу дөньяда эшләми торган юк, просто теләк булырга тиеш һәм синеңа омтылырга тиеш. Әйе. Менә сезнең бик матур кушаматларыгыз да бар икән бит әле. Берсе аның кояш, берсе ут кыз дигән. Хәзер менә мин сезгә карап торам да, чыннан да алар икесе дә бик килешә үзегезгә. Тормышка менә нинди караш белән сез яшисез, гомумән алганда? Тормышка мин һәрвакытта оптимистик караш белән. Мин даже хәтта идәгеләргә дә әйтәм, булмый торган эш юк. Хәлдән килми торган эш юк. Тырышырга кирәк. Һәрвакытта оптимизм мин. Миңа әйтәләр инде, теге һаман елмайып йөрисеңдер. Мин әйтәм, нәрсәгә тормыштан начар нәрсә эзләргә. Һәрвакытта оптимист булырга кирәк. Позитивный настроение белән яшәргә кирәк, мин әйтәм. Аннан соң кешеләргә ярдәм итәргә хәзер доброта, теге игелекле булырга тиеш кешеләргә. Мин күбрәк инде яратам, менә әйтәләр инде теге булай өчен шундый ярдәмгә мохтаҗ кешеләр инде кеше рәхмәтле миңа шуның өчен инде шулай тырышам инде менә булышырга андый кешеләргә. Алар менә балаларда минем инде журналист балалар рәхмәтле миңа, мин аларга теге мин сезне егыга да әзерләмәдем инде, мин әйтәм. Укытучы да түгел, мин мәктәптә теге требовательный инде, но туган көннәрдә гел менә чәчәкләр җибәрәләр, шундый. Шуңа күрә мин оптимистик карашта тормышка. Тормыш матур. Менә әле генә мин хаҗга барып кайттым, умра хаҗына. Анда нинди генә суны сатып аласың. Безнең Татарстаныбызда бөтен нәрсә бар бит. Зарланырга урын юк. Просто яшәргә матур итеп. Менә безнең бик матур девизыбыз бар тапшыруның. Һәр көнне матур фикерләрдән генә башлагыз дип шулай тәмамлыйбыз. Менә сез нәкъ шуңа туры киләсез инде. Беләсезме, менә һәрбер районда диярлек Татарстанда үзенең телевидениесе бар бүгенге көндә. Арчада телевидение юк дип без шакката идек. Үзебездә менә монда редакциядә. Хәзер мин моның сырын аңлыйм инде. Чөнки Арчада Нур балалар телевидениесе эшләп килә икән. Менә шуңа күрә анда көндәшләр булу мөмкин түгел икән сезгә. Сезгә уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Сезне профессиональ бәйрәмегез белән. Рәхмәт сезгә бик зур. Нурлы йортыгыз гел шулай гөрләп яшәсен, нурлы булыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Бүгенге шулар, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.